Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Милли тарихыбыз турында сөйләшүебезне, әңгәмәләребез циклын дәвам итәбез, һәм мин бүгенге экспертларыбызны сезнең игътибарга тәкъдим итәм. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының фәнни хезмәткәре, тарих фәннәре кандидаты Әнвәр Әхсәнов һәм тарих фәннәре кандидаты Казан федераль университеты мөгаллиме Марат Гатин. Бүгенге темабыз шактый гына кызыклы. Казан ханлыгының җитәкчеләре, ханнары. Һәм әлбәттә инде без бу мәсьәләдә иң беренче Олуг Мөхәммәд ханны һәм аның улы Мәхмүдне телгә алырга тиештер дип беләм. Бу дөрес фикерме? Әйе, Казан ханлыгында нигез салучылар шул ханнар Олуг Мөхәммәд һәм аның улы Мәхмүд хан. Олуг Мөхәммәд ул бөтен алтын урда ханы инде, һәм дә аны алтын урданың актыгы ханы дип тә атыйлар. Ул вакыт бик авыр шундый замана булган, алтын урда таралган чорлар, ханлыклар барлыкка килгән чорлар. Олуг Мөхәммәд ул шәхес буларак бик гадел кеше булган. Күрәсең, ул ислам принципларына таянып яшәгәндер. Әйе, ислам принципларына таянып яшәгән, аның мөхәреннән дә күренә. Анда язылган Султан ул-Адил, Султан Адил идарә итүче. Ул Кораннан да, хадисләрдән дә беләбез. Алла Тәгалә белән бик султаннарда яраткан сифат. Андый султаннарны, андый идарә итүчеләрне, җитәкчеләрне Алла Тәгалә җәһәннәм үтүен күрсәтмәм дигән андый кешеләргә. Шуңар күрә инде мусульман патшалары шул принцип белән идара итәргә тырышканнар. Олуг Мөхәммәд дә тырышкан. Тырышкан гына түгел, бар мәгълүматлар ул турда халык аны гадел дип санаган да. Менә кайчан ул Казан төбәгенә килә, мондагы халык сөенә дип язган бер рус язмасында бар шундый мәгълүмат. Гадел патша килә, безнең яклаучы килә дип бик каты халык сөенә. И шуннан соң Олуг Мөхәммәд янына тагын бөтен урдалардан, Кырымнан, Хаҗитарханнан һәм башка төбәкләрдән бөтен урда, алтын урда төбәкләреннән халык тартыла. Аның гаскәренең саны үсә, көче күбәя, и әкрен-әкрен алтын урданың дагын мирасын Олуг Мөхәммәд тормыш ахырында кайтара. Кырымны дагын, аннары бар мәгълүматлар дала турында дагын, дала җирләрендә кайтара. И халыкның хәтерендә ул бөтен алтын урданың ханы булып кала. Шул ук вакытта ул Казан ханлыгына нигез сала. Аның улы Мәхмүд Казан ханлыгында идара итә. Аның турында мәгълүмат һәм билгеле Мәхмүд хан вакыты бик уңышлы вакыт ихтисади ягыннан Казан ханлыгына. Ул вакытта тынычлык булган Казан ханлыгында. Ул вакытта Казан зур сәүдә үзәгенә әйләнә. Шуннан аңлап була, Мәхмүд хан бик оста хуҗалыкны оештыручы булгандыр дип уйлыйбыз. Мәхмүд ханның соңнан ике улы идара итәләр, Халил һәм Ибрагим ханнар. Халил хан бигрәк идара итә, ул кайсы бер чыганыкларда күренми дә хан икәнен күренми дә аның. Сигизмунд Герберштейннан гына беләбез, һәм Таварихи Гузида Нусратнама дигән шундый бер язмадан беләбез, ул хан булганын. Шуннан соң күп еллар идара итә икенче Мәхмүднең улы Ибрагим хан. Ибрагим хан шәхес ягыннан безгә бик билгеле түгел, һәм билгеле аның кайсы бер гамәлләре. Ул бик күп инде руслар белән аралаша. Ул шундый авыр замана булса дагын дәүләтне саклап кала, бирешми урысларга да, Олы Урдага дагын күпме менә Иван III поход, һөҗүм ясый Казанга, берсе дә уңышлы булмый. Ибрагим хан исән вакытында шулай тота Казан ханлыгын. Инде Ибрагим хан вафат булгач, зур фитнә китә аның уллары арасында. Аның ике хатыны була, берсе Нур-Султан. Нур-Султаннан булган балалар мәҗбүр булалар китергә. И үзе Нур-Султан да китә Казаннан. Алар урын бирәләр Илхам ханга, ул Ибрагимның беренче хатыннан улы малае була. Нур-Султан инде ул бик зур роль тарихында уйный, ул соңнан
кияүгә чыга Мәңгелек Герей хан Кырым ханына. Ул Кырымның хан бикәсе булып, Иван III да яза, башка идарәчеләргә дә аралаша, барсы белән дә бик зур роль уйный бөтен Алтын Урданың территориясының сәяси эшләрендә. Менә без әле дәвам итәрбез. Марат әфәнде, менә Улуг Мөхәммәд хан турында сезгә тарихчы буларак шундый сорау. Бер ара бит инде аңа һәйкәл куярга Казан уртасында дигән тәкъдимнәр бар иде. Һәйкәлне бит инде тик томал ясап булмый, нәрсәгәдер таянырга кирәк. Менә аның бер рәсеме, сынамы, бюсты, я булмаса тарихи рәсемнәрдә гравюрасы мазары калмагандыр инде. Минемчә, анарга һәйкәл кую дөрес булыр иде. Әмма ләкин аның тышкы кәйфияте турында без бер дә әйтә алмыйбыз. Аның документлар да юктыр. Документлар да юк, әйе. Аның рәсемнәре бар, рус язмаларында, лицевой летописный сводта аның рәсемнәре бар, әмма ләкин инде ул туры килергә дә мөмкин түгел, чөнки ул бу рус язмасы бер гасырдан соң барлыкка килә. Тан нәрсә истәмәкче теләр идем. Менә җирле халык, Идел буе халыклары менә шундый җитәкчене күптәннән көткән иде. Чөнки менә бу Идел буе җиренә күп кенә каршы күршеләр яу белән килә булганнар. Менә 14-нче гасырның ахырында һәм 15-нче гасырның башында да шул сәбәпле, мәсәлән, Болгар шәһәре тармар ителә, һәм аның Идел Уралның үзәге Болгардан Казанга күчә. Һәм инде менә Улуг Мөхәммәд ул бик сәләтле, бик сәяси яктан, хәрби яктан да бик көчле дәүләт җитәкчесе була. Менә аның мисалы каян күренә, чөнки менә Белев сугышында аның 3000 гаскәре 40 меңлек дошманны тармар итә. Һәм инде тагын бар 1445 елда Суздаль дигән шәһәр янында тагын бер сугыш була, һәм менә шул сугыш вакытында бу бәрелештә аның гаскәре хәтта Мәскәү князен кулга ала, Мәскәү князе әсирлеккә төшә. Ә менә Мәхмүд ханга килгәндә, монда бит әле тагын бер нәрсә әйтергә кирәк. Биредә, менә Казанда көчле генә Казан көчле икътисад үзәгенә әверелә. Биредә менә ярминкә барлыкка килә, һәм инде бу ярминкәгә шәрык илләреннән күп кенә сәүдәгәрләр килә. Хәтта менә без чаңаклардан күрәбез, хәтта менә Көнбатыш Европадан, хәтта Фландриядан килгән, Италиядан килгән сәүдәгәрләр килеп тора торган була. Алайса без пиццаны ул вакыттан бер ашыгыз икән инде. Ярабыз шаяру. Инде менә Ибраһим хан турында без әйтәсе фикерләрне әйтеп битердек микән? Ибраһим хан турында шулайдыр, ул аның турында менә мәгълүмат әз, нинди ул шәхес буларак булган без әйтә алмыйбыз. Ул тәртиптә тоткан, ханлыкны саклап калдырган, мирасны бернинди фитнә булмаган аның вакытында. Бөтен урыс ягыннанмы, Пермь ягыннанмы һөҗүм иткәндә ул ушкуйниклар диләр инде ул вакытны килә торган булганнар. Юлбасарлар. Вятка ягыннан төрле шундый һөҗүмнәр булган. Ул барсына дагы лайыклы җавап биргән. Җавап биргән. Сез дәүләтне тота алмас иде. Һәм хәтта менә Вятка җире анарга буйсынган була. Шактый кызык күзәтүләр. Инде менә Казан тәхетендә Казым һәм Кырым ханнары дигән мәсьәләдә бик кызыклы. Менә бу багланышлар, дәүләт-ара элемтәләр ничек төзелде икән? Үзе Улуг Мөхәммәд хан Кырымнан килгән бу җиргә. Ул вакытта ул Кырымда булган. Соңнан дагы элемтәләр күренә. Менә бу Нур Султан дигән хан бикә, Казан хан бикәсе Кырым ханына кияүгә чыга. Аның балалары Мөхәммәд Әмин һәм Абдуллатиф, аларны җибәрә тәрбиягә рус князена, Мәскәү князена Иван III-га. Шуннан алар Мәңгелек Герей белән Иван III союз төзиләр, бергә булалар, бергә Олы Урдага каршы чыгалар. Аннары шул сәясәт дәвамында инде Нур Султан һәм аның ире Мәңгелек Герей хан
Мәскәүгә күп кенә хат язалар. Иван III-га, син безнең улыбызга, Мөхәммәд Әмингә булыш Казан ханлыгына килергә, утырырга, хан булып Казанга. Иван III булыша, берничә поход ясыйлар Казан ханлыгына. Улуг Мөхәммәд монда хан булып утыра. Гафу итегез, Мөхәммәд Әмин. Мөхәммәд Әмин ул бик кызык шәхес, аның турында күбрәк мәгълүмат. Ул вакытны әле ул яшь булган, тәләр бит яшь чак, жүләр чак, рус летописларында да бар, аның ул яшь чагында беренче идара итүе дә бик күп хаталар ясаган. Аны моннан 1496 елны куалыйлар. Һәм дә күпмедер ел үтә, ул яңадан кире кайта. 1505 елны. Шуннан соң аның бүтән сәясәте үзгәрә. Ул вакытта инде акыл керәдер. Акыл утырта дип әйтик. Халыкча әйтсәк. Ул вакытта акыл утыртадыр. Ул бик шундый хикмәтле сәясәтне апара. Һәм дә шул вакытта тагын да Казан ханлыгы зур уңышларга ирешә. Василий III-нең гаскәрендәген монда Казанга килгән тармар китерә Мөхәммәд Әмин хан. Мөхәммәд Әмин хан бик шундый укымышлы, бик хикмәтле хан булып халык хәтерендә кала. Мөхәммәд Әмин хан белән ләкин улуг Мөхәммәд нәселе киселә, Казан ханлыкларының нәселләре киселә. Шуннан соң инде идарә итәләр. Крым, Касым ханнары, Крым ханнары монда. Менә Касым ханнарына килгәндә бу эшләр турында нәрсәләр әйтергә мөмкин? Касым ханлыгына килгәндә тагын Касимовский царевич дигән хезмәт бар бит әле. Шулай. Мен тагын бер нәрсә кеше була идем. Мөхәммәд Әмин турында менә аның үзгәрүе, менә юкка гына әйтмиләр бит, ир баш, хатын муен, менә моның үзгәрү хатын белән бәйле. Аның икенче хатын Каракаш була. Һәм инде менә ул сәяси өлкәдә зур роль уйнаган. Һәм инде менә аның сәясәте дә үзгәрә бара. Чөнки ул күбрәк мөстәкыйльлек турында, Казан ханлыгының мөстәкыйльлеге турында уйлый башлый. Һәм инде буйсынмайча мөстәкыйль бер хан булып үзенең күрә башлый. Һәм шундый сәясәт алып барады. Һәм тагын нәрсә белән безгә Мөхәммәд Әмин билгеле, ул бит әле тагын сәяси җитәкче генә түгел, ул әле шагыйрь. Шул Аксак Тимер турында да бар аның шигыре. Менә Касым ханлыгына кайтсак, анда инде Касым ханлыгы 16 гасырда инде ул урыс дәүләтенең бер ярдәмчесе булып карарга була. Һәм инде менә бер инструмент дип әйтик. Һәм инде менә аның тышкы сәясәтендә Касым ханнар күбрәк рус мәнфәгатен үткәннәр. Һәм инде менә бу династия киселгәч, бирегә монда Казанга Шах Гали дигән һәрбер безгә дә билгеле бер шәхес калкып чыга. Ул әле ул вакытта яшь кенә малай дип әйтим була, 13 яшьлек малай һәм үсмер, яшь үсмер һәм инде монда ул юкка гына ул сайланмый, чөнки инде ничек дип әйтим, тәҗрибәсе булмагач, аны махсус монда китереп утырталар тәхеткә. Әзрәк истәп җибәрәсе килә бу үзгәрешләргә. Беренче инде улуг Мөхәммәд булган, ахыргы Казан ханнарының Мөхәммәд Әмин була. Мөхәммәд Әмин ханның шундый үзгәреше ул тагын Мәскәүдә дәген үзгәрешләргә карый. Мәскәүдә Иван III-нең Казанга каравы бер булган, аның малайы икенче төрле караган. Иван III ул Казанны буйсындырам дип шулай менә шундый зур максатлар куймаган. Ул әле менә элекке Алтын Урда сәясәте дәвам итеп менә шулай яшәгән. Менә Василий III дигән рус князы ул София Палеологның малайы була. София Палеологны беләбез, ул акты грек патшаларының нәселеннән инде ул. Алар шундый максат куялар, Казан ханлыкны буйсындырырга. Греклар тарафыннан шундый менә фикер килә, әкрен-әкрен, и шул менә үзгәрешне Мөхәммәд Әмин сизә. Василий III белән ул бер нинди дәген килешүләр төземи.
Шуңар күрә башта шундай зур бәрелеш була. Ул бәрелеш аннары ничә елга сузыла, аннары күп сүз була, дипломатик аралашу. Монда Крымнан Нурсултан үзе килеп җитә. Мәскәү белән Казан арасында татулык булсын дип, Мәскәүгә килә, Казанга килә, малайларын күрә, Василий өченче белән сөйләшә, әкрен-әкрен шулай мәңгелек шул вакытта инде татулыкка килешүгә ике дәүләт килә. Инде менә Ядегәр хан дигән ханыбыз да билгеле, менә аның тарихтагы әһәмияте нәрсәдән гыйбарәт, нинди эшләр кылганлыгы мәгълүм. Ядегәр хан, актыгы хан Ядегәр хан, ул менә шундый бик авыр заманада, бик авыр чорда Казан ханлыкның яртысы урысларга буйсынган вакытта ул хан булып килә. Казан ханлыгы башсыз булып калган вакытта инде. Шактый катлаулы сәяси, социаль ситуация дип әйтелә. Бик катлаулы. Бу инде бик шундый хәрби оста кеше булган инде, әлбәттә. Авантюрист дисәң дә була моны. Курыкмаган инде килергә шундый вакытта Казан ханлыкны башкарырга шундый бер шәхес булган. Ләкин менә халык хәтерендә ул калмаган. Ни өчен? Чөнки ул, әгәр дә без менә чагыштырсак, анда башка кешеләр белән, шул мәсәлән Кулшариф белән, ул батырлыча, каһарманча Казан ханлыгын якламаган. Ул урысларга бирелә, һәм инде чукона тиздән, һәм инде шул көрәнде тарихи хәтердә аның исеме юк диярлек. Казан ханлыгы алынганда бер шундый кызык мәгълүмат бар. Бер зур гына гаскәр җыела да, бер төркем халык. Алар калдыралар Ядегәр ханны. Үзләре ничек булса дагын барып чыгалар, Казаннан чыгалар да бу сугышны дәвам итәләр. Шундый батырлар да булган. Һәм Ядегәр хан ниндидер сәбәп белән аларга ярмәгән. Аның сәбәбен без төптән белмибез инде. Тарих бу турыда дәшми. Инде менә алга китеп Сәхип Гәрәй хан турында да сорашып аласым килгән иде. Без бит инде аның данлыклы ярлыгын беләбез. Менә шуның буенча аның хакында мәгълүматлар бардыр дип уйлыйм. Сәйид Вахиди тапкан ярлык бит инде бу. Тагын нәрсәләр эшләргә мөмкин менә бу Сәхип Гәрәй хан турында? Сәхип Гәрәй хан ул монда идара итә башлаган беренче тәҗрибә аның монда булган Казанда, ләкин ул күбрәк гомерен Крымда үткәргән, Крым ханы булган. Аның ярлыгы, менә мондагы ярлыгы соңгы Крым ярлыклары белән чагыштырган, аның ярлыкларын Миркасым абый Усманов, билгеле тарихчы, профессор, анда зур күп айырмалар бар ди. Икесе дә монда да Сәхип Гәрәй ярлыгы, тегендә дә Сәхип Гәрәй ярлыгы. Ләкин менә тел ягыннан дагын айырмалар бар. Мондагы ярлык үткән тапшырда әйтелгән инде, анда бик күп араб, фарси сүзләре, ислам диненең кануннарын күрсәтә, монда урнашкан, төпләнгән. Крымда инде анда күбрәк төрки сүзләре кулланган, татар сүзләре кулланган. Һәм дәген ул Крымда ул бик күп үзгәрешләр керткән, реформалар дисәң була. Ул үзен Сәхип Гәрәй шундый биек актыгы Алтын Урданың ханы дип тә уйлагандыр. Улык Урда дип аталган ул вакытта чор. Аннары аның монда туганы була, Сафа Гәрәй хан булып, алар бергә менә шулай үзгәрешләр, әкрен-әкрен реформалар Казан ханлыгына да кертәләр. Ярлыклардан күренә, Сәхип Гәрәй ярлыкларыннан ачык күренә инде. Сафа Гәрәй ханның ярлыклары кызганычка каршы сакланмаган. Нәрсә эшлиләр алар? Алар бик зур масштаб реформа үткәрәләр. Османлы халифәтнең Төрек империясыннан үрнәк алып, шулай менә шундый зур реформа үткәрәләр дәүләтне ныгытыр өчен. Шул ук вакытта рус дәүләтендә дә шундыйрак реформалар башлана. Кайда алданрак? Әлбәттә, монда инде төрек һәм
Осман империясыннан үрнәк алынгандыр дип уйлыйлар күп тарихчылар, һәм дәген бу турда әле бәхәс бара. Тан нәрсә әйтергә кирәк, чөнки монда көнбатыштан басым үсә барган. Шуңа күрә менә Сахиб Гәрәй һәм Сафа Гәрәй аңлаганнар, ничек менә бу проблемадан, бу мәсьәләдән чыгарга. Һәм аларның төп максат Төркия белән, Госманлы халифаты белән дус мөнәсәбәт урнаштыру, һәм менә Сахиб Гәрәй менә ханнардан беренче хан туп-туры менә Төрек солтанына мөрәҗәгать итә, һәм инде ярдәм анардан сорый. Һәм Төрек илчесе Мәскәүдә 2 Василийга әйтә, бу безнең йорт дип, мөселман йорты дип аңларга кирәк, монда кагылмагыз, монда кермәгез дип, һөҗүмләрне, яуларны яу белән монда килмәгез дип. Менә тагын бер кызыклы әйбер, без Әнвәрнең сөйләвеннән дә ишеттек. Нурсултан турында сүз булды, Гәүһәршат. Димәк, хатын-кызлар да бу власть вертикалендә дип әйтик, миндә менә бу ханнар арасында соңгы урында булмаган. Әйе, менә беләсездер инде, ул фикер сезгә билгеле, күп кенә кеше менә мөселман дәүләтләргә тискәре караш белән карый. Имеш, хатын кыз роле анда зур түгел. Әйе, монда киресенчә, монда күп кенә хатын кыз нинди генә роль уйнамаган. Әгәр дә менә без сәясәткә карасак, монда бит без Фатиманы алыйк монда. Шул менә бүген Нурсултан турында, менә Нурсултан әле турында тагын нәрсә әйтмәкче булам, ул бит әле хаҗ кылган. 15-нче гасырда, менә үзегез уйлап карагыз, менә 15-нче гасыр шартларында хаҗ кылу. Менә Каракаш турында сүз булды. Һәм инде менә Гәүһәршат турында да күп әйтергә була. Һәм инде бөтенебезгә билгеле бер шәхес Сөембикә турында күп кенә сөйләргә була. Андый мисаллар менә күрше илләрдә бик күренми. Менә Казан ханлыгында хатын-кыз роле бик зур булган. Шактый гына кызыклы тема, һәм без моны әле киләсе дәресләребездә иншалла дәвам итәрбез дип уйлыйм. Сезгә бүгенге тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт, уңышлар юлдаш булсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбызны төгәлләп, мин халык язучысы Марсель Галиевның Бәгыр авазы дигән шигыреннән берничә юл укып китәр идем. Җилкенсәк тә, җиңелсәк тә, җигелсәк тә, барыберме безгә? Безгә барыберме? Менә шул хакта бүгенге тапшырудан соң уйланыйк әле. Бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз.